Язмышлар ярында. Имен кечләр булсын. Студияда Лилия Закирова. Без сезнең белән язмышлар ярында. Кеше гомерен ел фасыллары белән чагыштырабыз. Яшь кына гомер язында арлык салынган тормыш вакыйгалары онытылып беткәч, гомер күзендә тамыр җибәрә дә синең елыңда яшәшәк булып ата, я инде шайтан таягы булып шәнши. Шуннан соң бу тормышта сәбәпсез яфрак та селкенми торгандыр дигән нәтиҗәгә киләсең. Яшьлек хатасы. Бәлки язмыш сынавы. Бүген укылачак хатның авторы шәһәрдәшебез һәм ул сезгә үзенең күңелен ача, киңәш сорый. Тыңлыйбыз. Тапшырылмаган хатлар. Исәнмесез, Күңел радиосы, хәерле гомерләр телим сезгә, Лилия. Мин Чаллыга моннан 2 ел элек кенә күченеп кайттым. Моңа кадәр Ирак төмән якларында яшәдем. Тамырларым шушы яктан булгангамы, әллә инде рәнҗешләрем җилгә очмавын язмыш күрсәтергә теләпме, бу якларга кайтырга мәҗбүр итте. 18 яшымда кияүгә чыктым мин. Теле-телгә йокмас шаян егет бер күрүдә күңелемне әсир итте шул. Шуңа күрә әниләрнең син әле яшь бит дигән сүзләренә карап тормадым. Аның белән язмышымны бәйләдем. Тормыш миңа иң зур сынау, бала хәсрәтләр бирде. 2 яшьлек улымны югалттык. Ул балконнан егылып төште. Икенче балабыз, кызыбыз дөньяга килде. Ансы да бер генә атна яшәп калды. Авыру туган иде. Аннан соң озак дәваландым һәм 3 елдан соң тагын бер бәби таптым. Сау сәламәт улыбыз туды. Инде менә аңа да 2 яшь тулып китте. Хатын-кыз, ул бала хәсрәте, бәби мәшәкатьләренә баш аягы белән кирип чума да, янәшәсендә барган тормышны күрми дә икән. Минем дә томан күзлегемне иремнең сөеркәсе генә салдырды. Миннән алрак яшьтә, үткен, шибәр, йөкле хатын ишекне шакыганда кирләр юып йөридем. Мин баламның әтисен алырга килдем. Синең кебек елак, уңышсыз хатын-кыз белән инсафны бәхетсез итәсем килми. Ә ул сиңа дөресен әйтергә кыймый, диде ул миңа. Без бала туганчы дип никах укыттык инде. Шуңа күрә мин дә синең кебек үк аның хатыны. Үз бәхетем өчен көрәшәчәкмен. Андагы кичерешләрне язып бетерә торган түгел. Тормыш миңа шул көннән соң карага буялды. Мин чарасызлыктан усал кеше булып яңадан дөньяга тудым. Инсаф та бу сүзләрне кире какмады. Ишеккә аркылы ятсам да, мин аны үзем белән калдыра алмадым. Әллә нинди адымнарга бардым мин. Ләкин үзеңне мәҗбүри яраттырып булмый икән шул. Баксаң, ул мине күп еллар буена алдап йөргән. Аның теләсә кайсы хатын-кызны үзенә карата алырлык иде. Җитмәсә, ул шул кадәр сталдаша, чып-чын артист менә. Үпкәләмә, сиңа фатирны калдырам. Машина һәм акчаларны үзем алам. Балага алимент түләячәкмен. Ә син үз бәхетеңне үзең тап дип чыгып китте ул. Аерылышу өчен судка бирсә дә мин бармадым. Мин бармасам да, барыбер безне аердылар. Ташлап калдырылган хатын-кызның күңел халәтен аңлыйсыздыр. Бөтен тормышым аннан үч алуга, көн-төн каргап елауга корылды. Еллар буена аның елап миңа кире кайтуын көттем. Кинолардагыча яңа хатыны белән бәхетсез булыр да, бер әйберсез япа ялангач калып, минем алга килеп тезләнер дип хыялландым.
Ләкин хыял бер, тормыш икенче нәрсә. Инсаф исә улыма 18 яшь тулганча алимент түләп торды. Һичші ул вакытларданың исәнлеген, кайда икәнлеген белеп була иде. Алар өйләнешкәч Татарстанга теге хатынның туган ягына кайтып киткәннәр иде. Һәм алиментлар килми башлагач, бөтенләй дә аралар өзелде. Чөнки мин иремә үч итеп, аны бала белән очрашудан тыйган идем. Нәтиҗәдә алар гел күрешмичә яшәделәр. Еллар үтте. Мин кияүгә чыктым. 14 ел яшәдек. Кызганычка каршы, ката авыру аны миннән алды. Уртак кызыбыз калды. Минем инсафка булган хисләрем сүнсә дә, күңелдәге яра төзәлмәде. Мин аны кичерә алмадым. Бара уйламаска гына өйрәндем. Инде бүген улыма 35 яшь, кызыма 26 яшь тулды. Икесе дә гаилә корды, аныкларым да бар. Балалар мине Чаллыга күченергә күндерделәр. Кызым Казанда, улым Чаллыда яши. Матур гомер итәбез, Аллага шөкер. Ләкин язмышка күңел тынычлыгын юк итү берни дә тормый икән. Быел җәй туганнарыма дип Әлмәткә кунакка бардым. Кайтканда автобуска сымга калып, 2 сәгать икенчесен көтәргә туры килде. Һәм вокзалдан ерак түгел генә урнашкан кибеткә чыгарга уйладым. Кибет кырыннан узып барганда бурыныма әче тәмсез ис килеп бәрелде. Карасам, бер ир-ат утыра. Бомыш. Карарга чирканга шәләге ир-атның кулына күзем төште. Шәнди бармагының очы юк. Инсафның да эштә бармагы өзелгән иде. Сискәнеп киттем. Ныклабрак карасам, ул чыннан да инсаф үзе иде. Бер күзенә ак төшкән. Яртылаш сукыр, үзе исерек, алдына тартма куйган һәм хәер сораша. Афган сугыш инвалидына ярдәм итегез дип язып та куйган җитмәсә. Каян килеп ул сугыш инвалиды булсын? Ул бары тик рухи гарип кеше генә шул. Ә күздә йоммыйча алдашу гадәте һаман да сакланган. Ул мине танымады, әлбәттә. Ә мин башта тартмага акча салдым һәм әкрен генә сораштыра башладым. Ә ул матур бер әкият сөйли. Мин семьяң юкмы соң? Хатының куып чыгардым әллә дип сорыйм. Ә ул елый-елый гомере буена яраткан хатын кызны авариядә югалтканлыгын, 2 баласының оннан баш тартканнарын сөйләде. Яна сол бик бай булган, Афганда хезмәт иткән, фәрештә кебек яхшы кешедән язмыш кирәгенчә көлгән. Беренче гаиләсе безнең хакта бер генә сүз дә әйтми. Һаман да шул әлегедә баягы үлгән хатынын мактый. Шунда мин тагын бер катаның мине хәтта мондый хәлдә дә исенә төшермәгәнлеген аңладым. Теге хатынга булган мәхәббәте бөтенләй үк мине тормышыннан сызып ташлаткан. Югыйсә бит яратып өйләнгән иде. Бергә күпме хәсрәт кичердек тә, күпме шатлыклы мизгелләр үттек. Әллә аны, әллә үземне жәлләп, юл буе елап кайттым ул көнне. Һәм уят булса да әйтәм, күңелемне ниндидер шатлык хисе дә биләде. Минем күз яшьләрем төшкән дип сөендем. Аллаһ минем теләкләрнең яртысын булса да ишеткән. Бер әйберсез ялангач алдыма килеп тезләнсен дип хыялланган идем. Ул ялангач, ул урамда, ләкин минем янга гафу сорап килмәде. Бәлки горурлык бәласыдыр, бәлки мине бөтенләй күрәсе килмидер. Ә бәлки ул безнең кайдалыкны белми торгандыр. Әгәр эзләп килсә, улыма түләгән алиментларны, калдырган фатирны бүлеп бирүне сораса дигән курку да йөгерде күңелгә. Бөтенләй тынычлыгым бетте. Һәм 2 атнадан кабаттан махсус Әлмәткә киттем. Аның белән очрашкан тирәне күпме генә әйләнсәм дә таба алмадым үзем. Бары аның янында отырган бабайны гына күреп таныдым да сораштыра башладым. Бу исерек карт та инсафның теле шома. Аның белән бергә утырсаң, көндә иркенне башарлык эчәрлек акча җыеп була ди. Кешеләрне шандыра белә ул, дип мактана.
Кемсең ул инсафчынлыкта? Ничек яшәгән дип сорыйм мин. Һәм бабай сөйләгәннәрдән шунысы аңлашылды. Балалары аның шулай ук юлдан язган икән. Инсафка да хатынына да көн күрсәтмәгәннәр. Инсаф төрмәгә дә эләккән, бер күзе шунда сукрайган. Ә хатыны машинага тапталган. Әллә үзе сикергән, ансын белүче юк. Мин бабайдан күбрәк сораштырырга тырышам. Кайда яши дим, кем белән яши дим? Әтеге информация өчен акча сорый, түләдем. Ул мине мыскыл итә башлады. Нәрсә, әллә сиңа да инсаф ошадымы? Хатыннар аннан башларны югалта шул. Ул хәзер дә берәүнең күңелен күрергә китте ди. Кирәк булса көт, сиңа да вакыт табыр. Тамагыма тыйыр тыгылып кайтып киттем. Инде бер ай башымнан чыкмый. Бу нәрсә? Минем рәнҗешемме, әллә аның язмышымы? Мин нәрсә эшләргә тиеш? Беренче ирем, баламның атасы шундый хәлдә көн күрергә тиешме? Бу чиракта улыма дөресен сөйләү кирәк микән? Әллә ничек бар шулай калсынмы? Уйларымның иге чиге юк. Язмыш нигә мине Татарстанга кайтарды да? Ник теге көнне автобуска сыңартты? Бу очраклылыкмы? Әллә өстен берәр билге булганмы? Сез минем урында нишләр идегез? Улым белсә, аны эзләп табыр, алып кайтыр да үз башына бәла алыр дип тә куркам. Чөнки улымның күңеле бик тә йомшак. Аны кайда яшәтәсең? Һәм гомумән кирәк микән соң ул безгә? Күңелемдә ике төрле кеше яши, һәм икесе кара-каршы көрәшә. Шуңа бу тапшырыгы хат яздым. Сездән киңәш сорыйм. Нәрсә эшләсәм дөрес булыр икән? Менә шулай төгәлләнә бүгенге хат. Беренче карашка язмыш һәр нәрсәне үз урынына куйган шикелле, проблема да юк кебек. Ә икенче карашка моның шешелеше тирәндә ята. Ул әтисенең шундый хәлдә төшкәнлеген, шулай яшәгәнлеген белергә тиешме? Кайчандыр синең хисләреңне таптап, ташлап, чыгып киткән ергә ярдәм кулы сузаргамы? Һәм гомумән, тагын бер нәрсә бар. Бу иратка алардан ярдәм кирәк микән соң? Ул моны үзе тели микән? 54-89-21 телефоныбыз, шалтырата аласыз. Гәле бәхетле булыйк әле диеп, гомерләрне бергә бәйләдек. Кавышырга иртә булган икән, белмәдек шул, нигә белмәдек. Ашыкканыбыз икән, ялгышканыбыз. Сагышлардан кая кашасы, үксе йөрәгимдә төзәлми шул яшьлек хатасы. Үксе йөрәгимдә төзәлми шул яшьлек хатасы. Туристә күя безгә яуды, бар галәмнең изге теләге. Сабыйда бит гел елмая иде, ни күрәсен алдан белмәде. Ашыкканыбыз икән, ялгышканыбыз. Сагышлардан кая кашасы, үксе йөрәгимдә төзәлми шул яшьлек хатасы. Үксе йөрәгимдә төзәлми шул яшьлек хатасы.
яшьлек хаталары тик сабыйга гына күчмәсен син эзләп яшьлек үзе белән түзәйинде сабый нишләсен Ашыкканыбыз икән ялгышканыбыз Сагышлардан кая качасың Үксе йөрәгеңдә төзәлми шул Төзәлми шул яшьлек хатасы Язмышлар ярында. 22 сәгать 30 минут язмышлар ярында тапшырылу дәвам итә. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, хат укылды. Хат авторы бу минутларда безне тыңлый. Сездән киңәш сорыйбыз. Шалтырата аласыз 548921 телефоныбыз. Һәм әле ахырдан медицина психологы Валия Галимҗановна Кашапова белән әңгәмә үткәрербез. Аллы исәннәрмесез? Исәнмесез, Лилия. Хәерле төннәр сезгә. Ой, Лилия, жүрәкләрне умырды бит бу. Күңелне генә түгел, җылап, жүрәк җылый, даже үземә карый да. Ой, бу мин шундый киңәш бирим. Балаларына белдертмәсен бу моны. Белгертмәсен дисез, әйе? Әйе, белгертмәсен. Нигә? Кирәк түгел бу хәдәре яра. Ул бит инде ташлап чыгып киткән, ичмәсәм балалары да белмәсен бу яраны. Аңлашылды. Менә шундый фикер килде. Демәк, балаларга белгертмәскә ничек баршлай калдырырга? Тагын. Хәерле кич. Алло, тыңлыйбыз сезне. Сөйләшәбезме? Алло. Әйе. Исәнмесез? Исәннәрмесез? Менә мин булсам, Әйе. сразу шул әлмәткә мин аның үзенә битенә, йөзенә дәреп әйтер идем, и малайымны янына сакыртыр идем. Нишләр идегез? Малайым менә уллар бар бит инде, янына сакыртыр идем сразу. Ага. Демәк, әйтсен улына дисез, әйе бит? Конечно. Ярдәм кулы сузсынмы, юкмы? Ярдәм кулынан соң малайы үзе рәшәктәр иде. Аңлашылды. Әлегә бергә бер безнең исәп тыңлаучыбыз берәүс ничек баршылай калдырсын дия, кемдер улына әйтсен. Тагын да тыңлыйбыз, алло. Исәннәрмесез? Менә тыңлап утырам да тоже беренче шалтыраткан апа сымак минем дә әйтәсем килә, что үзендә ул гомер буе йөрәкләре ярылып, интегеп, бер үзен үзе җәберләп яшәгән бит инде ул шулай. Ну, балаларына әйтмәгәне әйбәтрәктер дип уйлыйм мин. Потому что ничегрәк итеп әйтергә икән. Аны, допустим, менә малае килеп күрсә дә, нитсә дә, жәлләгән булыр иде, алып кайткан булыр иде, может быть, яки әтисе. Ну, ул барыбер теге элекеге юлга баса алмас иде, наверное. Шуңа күрә үзенең йөрәге яралы булгач, балаларыныкын яраламаса бик әйбәт булыр иде. Демәк, калдырабыз язмыш кочагына әле яратны. Әйе. Аңлашылды. Хәерле кичләр булсын. Яратлар, кушылыгыз сездә. Монда хатын-кызлар сезгә каршы чыкты, күрәсезме? Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Исәнмесез, тыңлыйбыз. Минемчә, ничек бар шулай калсын. Авыр вакытта улан ташлап киткән, баласын калдырып чыгып киткән. Минемчә, ятсыз яраткан шундый авыр вакытта ташлап чыгып китә. Ничек бар шулай калсын? Мин дөресен генә әйткәндә, сөендем дә шулай булганына, яратның. Менә шулай. Әйтмәсен. Әйтмәсен. Менә безнең хатын-кызлар нинди кырыс. Алло, исәнмесез? Алло. Шалтыраткач әйдегез, дәшегез безгә, тыңлыйбыз. Исәннәрмесез? Безнең бит татар халкында шундый сүз бар, мәкаль бар, дибетин инде. Әйе. Баш яңа таш белән аткан кешегә син аңарга аш белән ат килә. Әйе. Бер караганда бу ират хәзер үзе аңлагандыр да дип уйлыйм, бәлки ул хатынны ул танагандыр да дип уйлыйм инде мин. Бәлки ул үкенә торгандыр бит, шуңа күрә үзен үзе ул теге
танытмаска да тырышкандыр дип уйлыйм. Ул улына әйтеп караса, әнисе, бәлки улы нәрсәдер уйлар иде, үзе уйлаганча эшләр иде. Ага. Демәк, әйтергә кирәк дигән фикердә тыңлаучыбыз. Безнең 5 шалтырау килде, шуның 3-се. Ничек бар шулай калсын дисә, менә 2-се инде нәрсәдер үзгәртергә кирәк диләр. Алло. Исәнмесез? Лили, ул бит әле һаман шулай алдалап утыра. Һаман да шул юлда ул. Әйе. Күңелен күреп йөри үзенең. Аңа ничек ышанасың тагын? Эшрәтенә килгәч тагын икенче хатынга чыгып китә ул. Әйе. Шулай итеп. Әйе, юк, ни в коем случае. Бу кешене җир җирәнгән моннан. Ого. Демәк, әйе. Ничек бар шулай калсын? Ул тагын бәхетле ителмәде. Үзе дә шул дәрәҗәгә төшкән. Ярый, рәхмәт. Әйе, менә хат авторы озак уйлангандыр мөгаен, чөнки безгә язырга мәҗбүр булган. Ул әйтә, күңелдә 2 кеше көрәшә, тарткалаша дип. Соңгы шалтырауны кабул итәрбез һәм инде психолог белән дә сөйләшеп үтәрбез. Алло. Алло. Тыңлыйбыз, сез исәнмесез? Сезнең начальство? Сез радиологычның тавышын ябыгыз. Телефоннан тыңлагыз. Аха. Әйдәгез, тыңлыйбыз. Әйе, ишетәбез. Минем бу ханымга әйтәсе килгән сүзем шул. Бу аның белмәсен дә, эзләмәсен дә, баласын да хурламасын. Яшь вакытында шушындый авырлыклар күргәннән соң ташлап чыгып киткән кеше, моны бит инде Аллаһ Тәгалә наказать иткән. Әйе, шуңа күрә үзенең тормышында үзе яшәсен, ул ник кирәк ул кеше хәзер. Үзенең тыныч тормышын ник боза бу хатын-кыз? Ярамый, әзрәк катырак табылырга кирәк. Әйе, баласын да борчымасын, белдермәсен дә, сиздермәсен дә, исән саибәт кенә яшәсен. Менә шулай. Инде хат авторы ишеткән, тыңлагандыр, күпчелек ничек бар шулай калдырсын дигән теләктә. Хәзер медицина психологы Галия Галимҗанова Кашапова белән элемтәгә керәчәкбез. Игътибар белән тыңлагыз. Язмышлар. Нинди генә язмышлы кешеләр юк. Исемнәре телдән төшмәгән дисеңме? Күктә атылган йолдыз кебек ялтырап сүрелгәннәре дә. Дулкыннардай ярдан ярга бергәләнеп тә сынмый, сыгылмый калганнары да. Сезне язмыш ничек сынады? Язмыш шаяртамы әллә без ялгышабызмы? Әлеге сорауларга җавапны язмышлар ярында тапшыруында бергәләп эзләрбез. Инде ишеттек, безнең тыңлаучыларыбыз тормыштан булган үзләренең фикерләрен, тормыш тәҗрибәсеннән чыгып, үз фикерләрен җиткерделәр, ә менә белгечләрнең директ фикердә икән. Хәерле кич, Галия Галимҗановна. Хәерле кич, хөрмәтле радиосын тыңлаучыларыбыз. Инде менә хатны тыңлагансыздыр, шулай бит. Әлеге ханымның күңел халәтен сез ничек бәялисез дә, бу аның өчен проблема булырга тиешме? Бу ханымны ничек кеше тыңласа, һәркемнең үз фикере. Менә хат укылган вакытта язып киткән ниләрне, проблемаларны мин монда язгалап бардым. Беренчедән ул әйтә, ни өчендер туган якка кайттым инде ди. Туган як ул безнең тумыштан биологик прописка булган урын, шуңа күрә җирсу, аны сагыну, кайту ул норма, гомумән картаюга кайту. Менә шуны әйтеп китәсем килгән иде. Аннан соң ташлап чыгып китте дигән сүз. Менә адым сайын эшли торган сүз ул. Ташлап чыгып китте дигән сүз. Гомумән урамга чыгып китә торган кеше турында ул гомумән гаиләнең кыйммәтлеген аңлый торган, гаиләдә яши торган, гаилә нормаларына, гайрәт кысаларына туры килә торган кеше түгел. Аңа гомумән өйләнеп торырга кирәкми. Ул ни өчендер миндә бөтен кеше кебек менә шундый социаль, адаптированный, нормальный кеше дип өйләнеп нәрсәдер исбатларга маташа, ләкин аның иш кешегә гомумән өйләнеп торасы юк. Менә шул кешенең язмышын гына ул бутау. Чөнки ул гаилә кеше түгел ул. Калган кеше ул ташланган кеше, менә ташлап чыгып китте, ташланган хатын, ташланган ир булмый. Ул ирекле кеше була. Аның тулысынча иреге бар. Ул ничек шулай яши? Аны теге кеше үзенең гаиләгә бәйләнмәгәнлеген исбат итеп, мин гаилә кеше түгел дип чыгып киткән икән, ул үзенең гаилә кеше түгеллеген исбат итсә, сез инде бу көннән башлап ирекле. Сез бернинди ташландык түгел. Сезне бит чүплеккә чыгарып ташламаганнар. Сез бит анда аны ятмыйсыз. Шуңа күрә чыгып китү хәерлерәк.
Ondan soň kişi özgermene, ondan ulanın guruf adetlerini oldaşa turgan, başka türlü adetlerini aytıp gittiğinde kişi bir vaqtta da cemaat özgermey. Kişi özgermey, özünün adetlerinde şumarağına bara. Bunu bir vaqtta da isten çıkarmağız. O kişi eybet bolgan eken, oturgan sayın eybetrek bolacak, onun üstüne elanın mudur süsteleşek ona. Eğer kişi eşeki bolgan eken, ol indi tuğan kişi onatından da yavuz bolup tuğadı kurgan. Şuna göre kişi etliginde özünü özgermey. Belki ol milyonga bir çıkı turgan, öz üstünde işle turgan kişi, lakin kişi özgere profesyonal yoktan. Eğer ona kireyken okşaşlarga, nindi de olsa sifatına kompensatorny возможности деп аталалы, ularını üstüre, ul yaktan ol özgere. Emre duhovny nerseni özgertirge mümkün bары tek eğer sen dinge kelsen. Allah Teala karşına kelip barsan, sen onun karşında turasın, yalangaç, köngülün yalangaç, ol hemme nersesini göre. Eğer kişi dinge kelgen iken ol özgere ala, birden bir özgeriş var tek şunda gana. Ondan soň bik ehemmiyetli dip söylebиz indi mena şu sizin üçin bik ehemmiyetli mena kişiler nerse dip uylar, balalar nerse dip uylar. Tumuştan birli ota-anasyn görmegen, ulanın ýakşylygyny görmegen, onun ýakşylygyny sagynmagan balalarıгыз nerse dip uylasınlar. Olar hatta sizin köňüliňizde de görmey. Ondan indi dowul bolganynda bilmey. Ol sizin üçin ehemmiyetli. Olar üçin anyň birinde ehemmiyeti ýok. Olarga muny eýtdiňni, eýtmediňni. Nişik dersek şulay işlerge, sen nişik kelip çığa, umumen biz indi eytemiz, ni işleyim eken. Unutmağız, yazmış degen nerse var bey. Nişlerge o bizge umumen vaqt bile urun kaldırmay. Erten turasın da kişiden kurulgan planlar, tege Poznер eyta bitene, bu proyektini yapkaç neydi proyekt bilen indi televizorda işler sizin eken. Degeç, eylegiz indi Allah Teala'nın küldürmey geledi. Şunun kebek. Planlar başka bit ol. Ondan soň bütün kişi ikinci yerinde sagınmay, üçüncü yerinde sagınmay, olar onun birinci yerine hatlı ýakşy bolsa da sagınmay ulany, ulsa da uylamay. Niçin ol her wagt birinci hatyny sagyna? Mena o tekşirilgen problema bütün kişide özünün ýeşligin sagyna. Birinci parabız bizning ýeşlik. Biz ýeşligi bizni sagynabız. Çünki birinci bizge işlengen ýakşylyk awulda biz iň birinçi hatırda kalgan bir evinin bizge konfet berýüwi, ýagymly söz eýtip bular bütünüsi de bizning işin iste kala. Çünki ol birinçil. Onu bir kim daýyşda. İkincisi, üçüncüsü ondan indana şutuma zara ketdi. Mene şoňa göre. Kiňeş Menim kiňeşim tugul, mundu işraklarda kişi mene şol bergelene eken, nişlim eken, tegileýim eken, bulayym eken, ýeşegiz, nişik ýeşise şol turmuşyňyz bilen, lakin zinhar üçin mene şuşy irigiz zanimayt etip turgan köňülniň pişmagan kırıp gana şistartyňyzda, bu bege kişi sabulmagan nerseden özüňizge kızykly, faydaly şugul uylap tabyňyz. Eger hiç de mene kimdir kristikim bir şobayt, kubul neler, şugullar. Ani sizge iň birinçi mene barıgyz meşitke, satyp alygyz Nugmanynyň tafsirini Kur'anyny. Oşygyz da okugyz. Nindi problemiňiz bolsa da bütün jogaplar şunda bar jemaat. Şoňa göre her birigizge bahyt dilerim. Ruhy tynçlyk, selamet bolugyz. Iň zor baýlyk selametlik. Bizning bahyt bir wagtda da nindiler bomujdan, alkaştan, boy mujikdan beýli tugul. Bizning bahyt özüňizden oňsyz hürmetli hatyn kızlar. Özüňizning oňganlygyňyzdan, şiberligingizden, tyrşlygygızdan, bala taby algansyz, unuklaryňyz bar. Siz özüňizden oňgansyz hanım, mene sizge aýtamala. Mene şu hatnyň awtoryna aýtam. Özüňizden oňsyz, özüňizden oňsagyz bir kişide kerekmi? Mene Allah Teala mene siz hem sizin selamet bolugyz. Mene ol bahyt. Hayırlı günler, oňşular. Rahmat sizge hormatly dinleýiçlerimiz, endi adatdagiçe matur etip bizning aňlatmasyny berdi. Bu bizning şäherdeşimiz meditsina psihologi Gulya Galimjanowna Kaşapova. Biz sizden de hatlar kötäýüz. Elbetde her kişinin turmuşyndan kızykly da, gybretli de bolgan ýeşlerini ýazyp bolurga mümkin bolar idi. Ortaklaşygyz olar bilen başgalarga gybret de bolsun. Aminde kızykly da bolsun şulay bit. Anonim ravişde hatlaryňyzy jibere alasыз. Ýaňa şäher 27-19 Köňül radiosu ýazmyşlar ýarynda taşrawyny. Ýa bizge şaldyratyp beýan ite alasыз, ýa indi kelip közge köz garap söýleşirbiz. Aýtyp ötkenibizçe anonimlik garantiýelene. Turmuşda her nerse dürüs, nerse ýalgyş ekenligin
аныклаучы төгәл рецептлар юк шул. Әгәр алар булса, бәхетсезләр дә булмас иде. Я Раббым, ялгышлардан сакла дип төгәллибез бүгенге тапшырына. Бүгенге тапшырына.